Алдагы кытлаулар сәламнәре Татарстан башкаласы мәркәзебез Казан шәһәренә очачак. Бүген үзенең 80 яшьлек олы юбилеен Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында дөньяга аваз салган хөрмәтле якташыбыз Джумаев Алимҗан Мотыйгулла улы каршылый. Беренчеләрдән булып аңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен тормыш иптәше Суфия Ахмед кызы, улы Ринат кызы Римма һәм барча оныклары да җиткерәләр. Әкрен генә кабат җиргә язлар килә. Менә без дә кадерлебез ел фасылларын алмаштырып, сизмәдек картлыкның гүзәл чорына килеп җиткәнне дә. Гомер юлы тигез кыр аша гына үтү түгел диләр картлар. Бу хакыйкать. Шушы язылган гомер елларында син җитәрлек авыр көннәрне дә, шатлыклы мизгелләрне дә татыдың. Гади авыл баласы буларак, мәктәпне тәмамлап хезмәт юлыңны Рассвет колхозында бызаулар караучы булып, сөт ташучы булып башлап җибәрдең. 1959 елны тәкъдир буенча ерак Себер якларына Кузбасска шахтага эшләргә дип чыгып киттең. Гомереңнең шактый өлешен авыр хезмәттә үткәрсәң дә, гаиләңә дә вакыт таба алдың. Татулыкта һәм мәхәббәттә без 2 балабызны тәрбияләп үстердек. Бүгенге көндә тормышта үз урыннарын таба алган балаларга карап, сөенеп, картлык көннәре кичерәбез. Оныкларда үзебезнең кабатланмас яшьлекне күзәтеп, бәхет татыйбыз. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз, рөхсәт ит ихластан сине олы тантанаң белән котлап китергә. Теләкләр алар күп төрле булса да, барыбер иң мөһименә һәммәсе дә туктала. Ул да булса, кырыш сәламәтлек, иманлы картлык, гыйбадәтләр кылырлык озын гомерләр насыйп итсен Хак Тәгалә. Без, балаларың, бүгенге көндә сиңа олы рәхмәтле булып яшибез һәм бары синнән әткәй, бар яктан да үрнәк алабыз. Теләгебез тигез килеш, сезне исән килеш озак кына үз аякларыгыз белән йөреп яшәгәнегезне күрергә. 80 яшькә карап сыкланалар. Олы диләр шушы саннарны. Акыл туплап, күркәм көнгә җиткән дип атыйлар шул җаннарны. Син дә әткәй, килдең бу бәйрәмгә, чәчләрдә бәс күптән кыелган. Бүген синең бары хөрмәтеңә түрләрдә ул табын кырылган. 80 еллык матур гомер уздың. Бар яктан да булдың тик үрнәк. Белеп яшә безнең кадерлебез. Син бит безгә һәр вакыт кирәк. Тыныч кына типсен йөрәккәең, әрне сагыш күңелең сизмәсен. Я бер Аллам, кайгы хәсрәтләрне сезнең башка әткәй бирмәсен. Юбилеең ул мөбарәк булсын. Без ихластан сине котлыйбыз. Бәйрәмеңә күркәм бүләк булып, шушы җырны әткәй юллыйбыз. Хөрмәтле Алимҗан Мотыйгуллович, олы гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Башыңны
Barыбыз үшін де күңелләрің еркен Тағын сиңа тілек бірге типсін йөрәк Сені бізге бик кирәк туған күн, туғаннар жиылған күн Жаныслар белән бергә күңел аша торган күн туған күн, туғаннар жиылған күн Жаныслар белән бергә күңел аша торган күн туған күн, туғаннар жиылған күн Жаныслар белән бергә күңел аша торган күн туған күн, туғаннар жиылган күн Жаныслар белән бергә күңел аша торган күн Жаныслар белән бергә күңел аша торган күн Күңел аша торган күн Алимжан Мутыйгулла улы Джумаевны матур юбилей тантанасы белән ихластан котлап, ирегүле котлау сәламен Сызрань шәһәреннән сеңелләре Нәфисә Вилдановна, Сурия Вилдановна, Суфия Вилдановна һәм энесе Фәрид Вилданович гаиләләре белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен ирештерәләр. Әтиебез сыман бик кадерле булган яраткан абыебыз. Безнең өчен олы хөрмәткә лаеклы кеше син. Абыебыз алтын кеше дип әйтсәк тә аз булыр. Бу тормышның дилбегәсеннән нык тотып, ул гомер атларын туры юлдан гына чаптырды. Абруйлы гаилә башлыгы, ышанычлы ир, сөекле әти, кадерле бабакай, хөрмәт ителгән хезмәттәш һәм безнең өчен җаныбызга бик якын булган туган булып та яши ул. Узган гомер юлларына тузан бөртеге кадәр дә бернинди тап тидермәде. Узак еллар Сызрань шәһәрендә гаиләсе белән Себердән кайткач яшәделәр һәм һәр вакыт алар безнең ышанычлы якыннарыбыз булдылар. Авыр чакларыбызда да, шатлыклы мизгелләребездә дә гел янәшә иделәр. Шуңа да без анарга бик зур рәхмәтле. Туганлык кадерен белеп, безгә кирәк чакта ярдәм кулын сузып яшәгәне өчен, вакытында җылы сүзе, төпле киңәше белән дә ярдәм иткәне өчен мең рәхмәт аңа. Бүген юбилеенда билгеле, яз фасылы кояшының бар нурларын бергә төреп, ерак Казанга юллыйсыбыз килә. Безне чакрымнар араласа да, күңелләр барыбер сезнең белән. Абыебыз, бәйрәмең мөбарәк булсын. Суфия апа белән тигез, парлы гомер кичерегез. Бала оныкларыгызның бәхетенә коенып яшәгез. Кайгы хәзрәтләр сезнең капкаларны какмасын. Бар борчулар да шитләтеп узсын. Һәм әлбәттә, ешрак аралашып, күрешеп яшәргә насыплар кылсын безгә. Бәхетле бул абыебыз. Абый диеп сине атаганда, күңелебез куя шатланып, сине күргән чакта газизыбыз, йөргән булабыз без канатланып. Җан кардәшләр, кан кардәшләр алар. Бик кирәк бит тормыш иткәндә. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, шушы бәйрәмеңә җиткәндә. Гомереңнең нәтиҗәсе матур, үсеп җиткән күптән балалар, оныклар да шау-гөр килеп кенә туганнар сыкланып торалар. Ераклардан сезгә котлау юллап, бүген абый теләк эзләдек. Барысы да бар сыман, шөкер Алла. Шуңа ни теләргә белмәдек. Иманлы бул, саулыклы бул бер ук. 80 яшь ул, биек үрләвең. Котлы булсын, күркәм узсын абый, шушы матур гомер бәйрәмең. Хөрмәтле Алимжан Мутыйгуллович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Туңар көннең белән котылый, дусларым, туганнарым, ярдәмчәл син, киң күңелле, дәртле синең җырларың. Дусларыңа тугры битсин, туганнарга терәксин, киң күңелле, мәрхәмәтле, данлы абыебыз син.
terraksi King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin Arıslanday gayretlisin Kışların taşıp tıra Senin kuygan maksatların Turmuşqa aşıp tıra Dostlarına doğru bitsin Tuğanlarga terraksin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin Dostlarına doğru bitsin Tuğanlarga terraksin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin İzgi canlı kudretlisin Varsa da hürmet ite Ömürkeyin ağzını bolsun Dillersin aparata Dostlarına doğru bitsin Tuğanlarga terraksin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin Dostlarına doğru bitsin Tuğanlarga terraksin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin Dostlarına doğru bitsin Tuğanlarga terraksin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin Dostlarına doğru bitsin Tuğanlarga terraksin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin King ko'ngilli marhamatli qanli abiyimisin